Бу көннәрдә, ягъни 5 декабрьдә Казанда һөнәр 14-нче Бөтен Россия яшь режиссуры фестивале башланып китте. Ул 11 декабрьгә кадәр дәвам итә. 2009 елда Галиәскәр Камал театр инициативасы белән башлап җибәрелгән һөнәр фестивале 10 ел буе әлеге театр канаты астында уздырылды. 2019 елдан башлап һөнәр Бөтен Россия яшь режиссуры фестивален Габдулла Кариев театры оештыра башлады. Фестиваль Татарстанның Мәдәният министрлыгы һәм театр әһелләре берлеге белән гамәлгә ашырыла. Сезне һөнәр дигән 14-нче Бөтен Россия яшь режиссуры фестивалендә чын күңелдән тәбрик итәм һәм сәламлыйм. Быел фестивальгә Татарстан Республикасы театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербург, Владимир һәм Челәбе театр коллективлары да килде. Фестиваль афишасына 19 спектакль кергән, барлыгы 15 театр коллективы катнаша. Фестиваль кысаларында 2 премьера көтелә. Һөнәр спектакльләрен барлыгы 8 театр мәйданчыгында карап булачак. Шуларның 6-сы Казанда, Ярчаллы һәм Әлмәт театрларына бару планлаштырылган. Күбрәк формага игътибар иткәннәр иде. Хәзер ниһаять әкренләп эшкәрәк, эштәлеккә керә башладылар. Һәм әкренләп психофизиологияны чыгарып, кеше турында күбрәк сөйли башладылар яшь режиссерлар. Форма турында түгел, кеше турында, әхлак турында һәм позитив энергияләр турында. Барысы да безнең әдәбиятта, матур әдәбиятта сакланган һәм һәр вакытта яшь режиссерлар үзебезнең милли матур әдәбиятка игътибар итсәләр, безнең театр сәнгате югары дәрәҗәдә булыр дип саныйм мин. Быел фестиваль нигезләмәсенә үзгәрешләр кертелде. Хәзер һөнәрдә 40 яшькә кадәр булган режиссерлар катнаша ала. Бу елдан башлап яшь тамашачылар һәм яшьләр театры спектакльләренә өстенлек биреләчәк. Беренче елларында һөнәр режиссерлар өчен вакансиялар ярминкәсе буларак кабул ителә иде. Ләкин соңгы вакытта хәл үзгәрде. Программада үзләре яшь булсалар да, инде режиссер буларак өлгергән профессионалларның эшләре дә тәкъдим ителә. Ләкин оештыручылар режиссер һөнәренә яңа гына аяк басып килүчеләр турында да онытмый. Иң кызыгы режиссерлар саны безнең арта бара һәм яңа режиссерлар бөтенләй яңа исемнәр Казан өчен бөтенләй яңа исемнәр монда була бу фестивальдә. Бүгенге вазгыятьтә, бүгенге көндә ничек менә үсмерләр өчен, балалар өчен нинди спектакльләрне уйнарга куярга һәм яшьләр нәрсә бирә ала менә яшьләр иҗаты нәрсә белән аерылып тора менә шушы юнәлештә. Алар бер телдә сөйләшәләр үсмерләр белән һәм үсмер аны сизеп, аның ышану хисе уяна. Театрга, спектакльгә. Чөнки яшьләр шундый темаларга мөрәҗәгать итә. Аларны чынлап та яшьләрне, үсмерләрне борчыла торган темаларга һәм аларга шушы сорауларга ачыктан-ачык җавап бирергә тырышалар. Фестивальдә елдагыча белем бирү программасы да каралган. Анда режиссерлар һәм театр тәнкыйтьчеләре белән иҗади очрашулар көтелә. Фестиваль дәвамында безнең менә килгән экспертлар белән безнең Казандагы, Татарстандагы белгечләр, алар һәр спектакльдән соң фикер алышулар уздырачаклар һәм ул фикер алышулар вакытында спектакльләргә бәя дә бирелә, режиссерларга киңәшләр, анда хәйр-фатихалар да биреләчәк. Әлбәттә, быелгы формат безнең тагын нәрсәсе белән үзенчәлекле, без әле профессияга аякына басып килгән яшь режиссерларның да әсәрләрен күрсәтәчәкбез сәхнәдә. Аларга да ул бик мөһим булачак. Һәм бүләкләүләр безнең һәр кич сайын, һәр көндезге спектакльләр сайын да без дипломнар, бүләкләр бирәбез һәм инде йомгаклап аннары түгәрәк өстәлләр артында да сөйләшеп алабыз. Бүгенге дата безнең өчен нәрсәсе белән үзенчәлекле, без фестивальне ачып җибәрәбез. Татар әдәбиятының классикы Хадим Кутуйның әсәренә нигезләнгән Рөстәм маҗаралары спектакле белән һәм әлеге спектакль безнең үзебезгә бик кадерле. Biz festivalini nәкъ балалар өчен эшләнелгән, яшь үсмерләр өчен эшләнгән спектакль белән ачып җибәрәбез.
Hüner 14 Bütün Россия яшь режиссер фестиваленең эксперт составы әгъзалары барысы да милли театрлар белән яхшы таныш. Глеб Ситковский, театр тәнкыйтьчесе, Владимир Кантер, театр белгече һәм тәнкыйтьчесе, Жанна Зарецкая, театр тәнкыйтьчесе. Шулай ук быелгы һөнәр фестиваленең экспертлары арасында милли белгечләр һәм яшьләрдән торган жюри дә булачак. Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.